Мөхтәрәм дин кардәшләр, хөрмәтле кунаклар! Кадерле казанлылар, бүген бирегә Кол Шәриф мәчетендәге Ислам мәдәнияте музее залында Минем гаиләмнең шамаиле чарасына нәтиҗә чыгарырга һәм бәйгегә йомгак ясарга җыелдык. Очрашуларыбызны, Аллаһым, бәрәкәтле кылып, киләсе елларда да дәвамлы кылсаң иде. Традицион татар шамаиле номинациясендә финалистлар ярышы әле дә дәвам итә, мөхтәрәм җәмәгать. Бердәнбер җиңүчене бары тик халык ихтыяры гына билгели. Аның исеме бүгенге чараның азагында билгеле булачак, иншаллаһ, Алла теләсә. Чыннан да сез барыгыз да зур эш эшлисез, чөнки шамаил ул чыннан да безнең халкыбызның рухи мирасыбызның бер өлеше, бик мөһим өлеш. Чөнки шамаил аша без халкыбызның мирасы гына түгел, без үзебезне без саклыйбыз. Әгәр өйдә татар формасында шамаил булса, орнаменты белән, теге бизәкләре белән һәм балаларыбыз аларга карап үссәләр, ягъни алар кечкенә вакыттан ук инде мин татар икәнлеген, мин мөселман икәнлеген беләләр. Салаватуллах галәйһим вә галәйһим әҗмәгыйн. Җөмләбезгә рәхмәт әйлә, минем Раббым әл-галәмин. Конкурс даими рәвештә барсын иде. Без дә аның белән риза һәм ел саен шулай менә матур иттереп, нәтиҗәләр ясап, яңадан-яңа зур һәм матур эшләргә сокланырга язсын диеп теләк теләкләрем шундый минем. Икенче дәрәҗә безнең Чулпан Шәрифуллина булса кирәк, шулаймы? Әйе. Чулпан Шәрифуллина. Чулпан ханым, сезне Чулпан ханым Чаллыдан. Рәхим итегез, котлыйбыз сезне. Шулай дәвам итегез. Аллаһы Тәгалә сезгә ярдәмнәрен бирсен. Оештырылган беренче Россиякүләм сәнгать бәйгесенең беренче дәрәҗә дипломы иясен дә әйтсәгез иде. Бу безнең Чаллыдан Фирдәүс ага Гыйрфанов. Борынгыдан ук күптәннән бирле шамаил белән шөгыльләнә һәм бик күп укучылары бар аның, шәкертләре бар. Һәм аның шамаилләре шулкадәр җылылык, матурлык, тирән эчтәлек белән аерылып тора. Чыгышлардан тыңлап утырдым. Чыннан да, безнең сәнгатебезнең асыл көзгесе шамаил икән. Менә бу шамаилне үстерергә кирәк. Аның киңлекләре, мөмкинлекләре һич шиксез. Әгәр дә эшли эшли башласагыз, менә яшьләргә бигрәк тә әйтәм инде, иң беренче гарәп әлифбасын үзләштерергә кирәк. Гарәп телен белергә кирәк. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең теле. Без шуңа таянып яшибез. Шуңа күрә менә шуннан инде башлап була шамаил ясарга.